сәламәтләнү нәрсәдән башланырга тиеш? Күп кеше уйлый, моны дөрес туклану дип, күп кеше уйлый спорт дип, һәм башкалар. Фикерләр төрле. Әмма мин сезгә сәламәтлекне физиологик, анатомик яктан аңлатып бирәсем килә. Карагыз. Бу кешенең гомере дәвамында ике төп процесс бара. Берсе туклану процессы, икенчесе сулау. Борын һәм авыз. Һәм авыз һәм борын аркылы без төп токсиннарны, ризыкны, файдалы һаваны һәм файдасыз булган һаваны алабыз. Әгәр туклануны карап үтсәк, иң беренче ризык безнең ашказаны ишәк системасы буйлап төшә. Ашказаны, ишәклек һәм тышкы юл. Шуңа күрә кайсы токсинны алсак та, нинди генә ризыкны, нинди генә даруны алсак та, алар барысы иң беренче чиракта үтә ишәклек аркылы. Шуңа күрә безнең иң беренче, иң төп максатыбыз ул ишәклегебезне дәвалау. Нинди ысуллар белән һәм нинди күнегүләр белән практик яктан ничек моны эшләргә, мин сезгә барысын да аңлатырмын. Икенче, ишәклек янында күз алдына китерегез моны ишәклек дип. Һәм гомумән Татар Информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.